Эфирда хабарлар программасы. Исәнмесез, студияда мин Адилия Бурханова. Бүгін Зейлелер Элекеге район башлыгы Ринат Фәрдиевны иске алды. Аның вакытсыз арабыздан китүенә 16 ел тулды. 30 елга якын гомерен Зей халкына хезмәт итүгә багышлады. Мәрхүмне иске алырга район җитәкчелеге, оешма җитәкчеләре, җәмәгатьчелек вәкилләре җыелды. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында үзәкләрне өзеп талгын көй яңгырый. Зей Элекеге район башлыгын иске ала. Районны үстерүдә зур тырышлык куеп башкарылган эшләре фотокүргәзмәдә чагыла. Ринат Шәйхулланың вакытсыз арабыздан китүенә 16 ел тулды. Район үсешенә зур өлешен керткән, шәһәребезне үстерү өчен күп тырышлык куйган шәхес турында Зейлеләр күңелендә бары уңай хатирәләр генә яши. Орны җмакта булсын, безнең күңелләрдә ул яши, киләчәктә дә яшәр. Рәхмәт. Кеше китә, җыры кала. 52 яшендә арабыздан киткән Ринат Фәрдиев үзеннән соң якты из, мотор истәлекләр калдырды. Иске алу чарасына килүчеләр хатирәләр белән уртаклашып, чәчәкләр куйдылар. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 6 ноябрь Татарстан Республикасы Конституциясе көне. Моннан 32 ел элек республика парламенты татарстанлыларның төрле милләт, сәяси караш һәм төрле дин вәкилләренең ихтыярына таянып, Татарстан Республикасының төп законын, яңа конституциясын кабул итте. Ул республикабызның сәяси, икътисади һәм хукукый системалары нигезләрен ныгытты. Гражданнарның демократик ирекләрен һәм хукукларын югары хәзинә дип игълан итте. Бердәм Россия сәяси партиясе Зей районы җирле бүлегендә халыкны шәхси сораулары белән Татарстан Дәүләт Советы депутаты Ринат Фазылов кабул итте. Ул Зей һәм Сарман районнарына беркетелгән депутат. Моңа кадәр бу вазифаны 9 ел башкарган ТНВ Яңа гасыр телерадиокомпаниясе генераль директоры Илшат Әминов Алабуга районына күчерелде. Татарстан Дәүләт Советы депутаты Ринат Фазылов Зейлеләрнең сорау гызырларын тыңлый. Депутат буларак үз проблемалары белән килгән сайлаучыларны аның беренче тапкыр кабул итүе, урыннардагы мәсьәләләрне чишүдә ярдәм итүен сорап аңа шактый кеше мөрәҗәгать итте. 6 мәктәп укучысы Михаил Авакумов халык фронтына кушылып, махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә ярдәм итүгә үз өлешемне кертәсем килә дип мөрәҗәгать итте. Ребята занимаются активной помощью участникам семьи специальной военной операции, занимаются изготовлением сетей, окопных свечей, то есть всех необходимостей для ребят, которые находятся на передовой. Вот. И я обратился с вопросом, как стать участником этого движения. Зейдә яшәүче махсус хәрби операциядә улы хәбәрсез югалган бер әни депутаттан ярдәм сорады. Ринат Фазылов халык фронты төбәк башкарма җитәкчесе буларак бу сорауда ярдәм итәргә вәгъдә бирде. Вопросы касались жилищно-коммунального хозяйства, вопросы, касающиеся специальной военной операции. И хотелось бы отметить, что приходили люди, которые не только обращались с какими-то просьбами, но и пришел молодой человек, и чем можем помочь фронту, то есть настоящих патриотов воспитывать Заинская земля. Депутат сорау гызырларның уңай хәл ителәчәгенә ышандырды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейдә автомногаборье бәйгесе 8-нче тапкыр уздырылды. Хәрби әзерлек ярышында яшьләр белән бергә армия хезмәтен узган тәҗрибәле машина йөртүчеләр дә катнашты. Конкурс хакында тулырак киләсе видеоязмада булыр. Автомногаборье бәйгесендә катнашучыларның саны елдан-ел арта. Элек армия хезмәтен узган машина йөртүчеләр катнашса, хәзер яшьләрне җәлеп итә башладылар. Быел конкурс исә җиңүнең 80 еллыгы уңаеннан оештырылды. Наше мероприятие проводится в преддверии празднования 80-летней годовщины Победы в Великой Отечественной войне. Через 6 месяцев, 9 мая, вся страна будет отмечать этот праздник. Бәйгедә катнашучылар 4 команда булып ярышты. Яшь армиячеләр, яшь юл хәрәкәте инспекторлары, беренчеләр хәрәкәте, хәрби хәрәкәтләр ветераннары да үзләрен сынап карады. Беренче этапта юл хәрәкәте буенча имтихан тапшырдылар. Аннан соң пневматик винтовкадан ату буенча көч сынаштылар. Укучы малайлар кызларга бу өлештә тиңнәр булмады. Бәйге шартлары буенча катнашучылар автомат сүтеп җыю буенча да үз осталыкларын күрсәттеләр. Мондый чараларда алган күнекмәләр яшьләр өчен киләчәктә хәрби хезмәт вакытында кирәк булса, өлкәннәр исә үз белемнәрен тагын бер кат яңарттылар. Җиңүче командалар истәлекле бүләкләр һәм мактау грамоталары алды. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.
Мектеп оқушыларының каникуллары башлану белән юлдагы хәрәкәт тагын да жанлана. Машиналар рәтен велосипедчылар, мопед, самокатчылар, җәяүлеләр тулыландыра. Юлда йөрү тагын да ныграк игътибарлылык, саклык сорый. Күңелсез хәлләрне булдырмас өчен юл сагында торучылар оқучылар белән очрашулар оештыра. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы оешмасы җитәкчесе Вадим Иванов икенче мәктәп укучыларына юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерә. Велосипед, самокат һәм башка транспортта йөргәндә игътибарлы булырга куша. Укучыларның көзге каникуллары имин үтү өчен һәркем җаваплы. 4-нче А сыйныф укучысы Ярослав Ершов самокатта йөрергә ярата, шуңа да юл йөрү кагыйдәләрен яхшы белә. Когда ты едешь на велосипеде или на самокате, надо вначале спешиться с них, а потом нормально перейти, а потом только залезать на транспорт. 1-нче сыйныф укучылары да юл аша чыкканда кагыйдәләрне төгәл үтиләр. Велосипедта йөрү нык игътибарлы булуны сорый диләр. Я подхожу к пешеходному переходу, слезаю с велосипеда, смотрю по сторонам и перехожу дорогу. У моей мамы и папы есть машина. Когда я сажусь, я пристегиваюсь на детское кресло. Юлда аварияләр булган очракта урынга беренчеләрдән булып килүче юл патруль хезмәте экипажы белән укучылар якыннан танышты. Автомобиль һәр балада зур кызыксыну уятты. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 2025 елның 1-нче ярты еллыгы өчен Зей фуклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу әле дә дәвам итә. Зей яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам, күңелле яллар сезгә.